أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Күп кенә чиракта мөселманнарны, я булмаса Аллаһ Тәгаләгә ышанган кешеләрне без иманлы, мөэминнәр дип йөртәбез. Бу сүз кимрәк кулланыла. Мөселман сүзе белән чагыштырганда. Мәсәлән, татар кешесеннән сорасаң, син кем дисәң, мин мөселман ди. Мөэмин мөселман дигән сүз кул ачарга мөмкин, әмма мин мөэмин яки иманлымын дигән сүзне без инде бик сирәк очратабыз. Инде әгәр дә карасак, иманлы кеше кем соң ул дисәк, иманлы ул димәк Алланы таныган кеше. Менә нәкъ шушы тану дигән сүз турында без сөйләшәбез. Чөнки ышану мөмкин ышанырга ялганга да, мөмкин ышанырга хаклыкка да. Бусы икесе бер. Мәсәлән, мин ышанам инопланетяннар барлыгына. Әмма бу Аллага ышану белән бөлек түгел. Чөнки ышанырга мөмкин әйткәнебезчә ялган әйбергәде. Ә менә танырга мөмкин бары тик хаклыкны гына. Ялганны танып булмый, чөнки ул юк. Шуның өчен дә иман дигән сүзнең иң беренче аңлатмасы ул Алланы тану. Шулай ук менә шушы тануның иң югары ноктасы ул инану. Ягъни син инде танып кына калмыйсың. Бу әйбердә бер нинди шик юк. Ул гына түгел, бу төп хаклык һәм моннан да хагырак бер нәрсә юк дигән дәрәҗә бар. Ул да булса инану, яқин дип атала. Менә бу дәрәҗә инде бик зур галимнәрдә, әүлияләрдә, пәйгамбәрләрдә була. Һәм әлбәттә кешеләрдә дә була. Әмма бу дәрәҗәгә үсәргә омтылырга кирәк. Ә инде мөселман кем соң була ул? Мөселман дигән кеше ул буйсынган кеше. Турыдан-тураның тәрҗемәсе шулай. Кемгә буйсынган? Аллага буйсынган. Мәсәлән, буйсынырга мөмкин танымыйча да, инанмыйча да, ышанмыйча да. Ә мөмкин башта инанырга, танырга, аннан соң гына буйсынырга. Шуңа күрә кай вакытта буйсыну яки мәсәлән мөселман булу ул иман белән бәйле булмаска мөмкин. Бу беренчел вакытта. Әйтик, гарәпләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында күпләп ислам динен кабул иткәч, алар әйтәләр: "Аманна", иман китердек диләр. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә аларны төзәтә: "Сез иман китермәдегез, сез ислам кабул иттегез" ди. Ягъни сез буйсындыгыз Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямга. Әйтик, мәсәлән, безнең хәзерге очракта ул булырга мөмкин булай. Эштә түрә намаз укый башлый, һәм аның ярдәмчеләре дә мәчеткә йөри башлыйлар. Алар ислам кабул итәләр. Ягъни буйсыналар, намаз укыйлар, әмма күңелләрендә ышану, инану булмаска мөмкин, яки инде бик зәгыйф булырга мөмкин. Шуңа күрә иман төшенчәсе белән ислам төшенчәсе кай вакытта менә шулай аерылып торырга да мөмкиннәр. Иман дәрәҗәсе югарырак булып санала. Кай вакытта башта ислам килә, буйсыну. Мәсәлән, балаларга әлегедә баягы. Алар бит әти кушканга, әни кушканга намаз укый башлыйлар, Коръән өйрәнә башлыйлар, мәчеткә йөриләр, һәм тора бара, бу инде иман булып шәкелләшә, формалаша. Һәм шуны карарга мөмкин без. Мәсәлән, безнең хәзерге җәмгыятьтә намаз укыган кеше, ураза тоткан кеше, хаҗ кылган кеше үзен тәртипсез тота. Димәк, без хәзер моның сәбәбен беләбез инде. Сәбәбе нәрсәдә? Ислам бар, ә иман дәрәҗәсе әле бик югары түгел. Инану, ышану яки тану бик югары түгел. Иман, әгәр дә ул күңелгә кергән икән, күңелне яктырткан икән, ул синең хылкыңа тәэсир итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Сез иман китермәссез, башка кешеләргә үзегезгә яраткан әйберне яратмыйча" ди. Бер караганда ничек инде? Башка кешене истен күрмәсәң үзеңнән, яки аңа да яхшылык теләмәсәң, аңа да яхшылык эшләмәсәң, син имансыз булып саналасыңмы ни? Шулай аңлыйбыз. Димәк, иман ул кешене рухи яктан, әдәп, әхлак ягыннан, хылык-фигыль ягыннан, кешеләр белән мөнәсәбәт ягыннан үстерә торган бер фактор булып чыга. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр,
хәзер инде без аңлыйбыз, нишләп тәртипсез кешене имансыз дип атыйлар. Димәк, алар бик тыгыз бәйле төшенчәләр булып чыга. Ул гына түгел. Әгәр дә мәсәлән кеше иманлы, мөмин булган икән, әлбәттә аның гыйбадәте дә була. Чөнки бит хәзерге җәмгыятьтә без шулай ук күрәбез. Әдәп әхлаклары югары, бик кешелекле кешеләр, әмма Аллаһка бөтенләй ышанмаска мөмкиннәр. Моны ничек аңлатырга? Моны аңлатырга була фитри иман белән. Ягъни Аллаһ Тәгалә аларның күңелләрендә иман салган. Әмма бу иман үсеш алмаган. Алар үзләренең Аллаһка ышанганнарын үзләре дә белмиләр, танымыйлар моны. Чөнки бит әлеге дә баягы иман ул тану, ягъни син Аллаһка ышанганыңны тагын танытасың, белдертәсең, әйтәсең. Кайбер кеше Аллаһка ышана, әмма моны белдертми, ул танытмый. Шуңа күрә без аны бер караганда имансыз дип уйлыйбыз, әмма Аллаһ каршында ул иманлы кеше булып чыгарга мөмкин. Шуңа күрә дә булырга мөмкин шундый искәрмәләр дә дип әйтик. Әдәп әхлаклы кеше иманы булмаса да, Аллаһка ышанмаса да, аның әдәп әхлагы була. Әмма бу әдәп әхлак ул бик чамалы. Ни өчен? Көннәрдән бер көнне ул үзгәрергә мөмкин. Көннәрдән бер көнне ул әйтергә мөмкин. Мин нәрсәгә әдәп әхлаклысың? Нишләп мин матур яшәргә тиеш? Кешеләр белән яхшы мөгамәләдә булырга тиеш. Миңа бит моның өчен рәхмәт әйткән кеше юк. Мин моннан файда алганым юк һәм башкасы дип. Шуңа күрә ул үзгәрүчән булырга мөмкин. Кай вакытта менә бит бик тәртипле генә үскән балалар кисәк кенә үзгәреп китәләр. Кай вакытта бик тәртипле генә яшәгән кешеләр дә кисәк кенә аннан соң хылык-фигыльләре үзгәреп китә, начар йогынтыга бирелеп китәләр. Һәм шулай ук әгәр кешенең әдәп әхлагы яхшы икән, иман аңа нәрсә бирә? Нәрсәгә кирәк аңа иман? Әгәр дә ул мәсәлән гомер буе әдәп әхлаклы булып, матур дөрес яшәсә, кеше малына кермәсә, үтермәсә, таламаса, зина кылмаса, нәрсәгә кирәк аңа иман? Иман кирәк аңа менә шушы дөрес, матур тормышы өчен Аллаһ Тәгаләдән алырга савабын. Димәк, кеше матур яши, әмма Аллаһ каршына килгәч, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Син матур яшәдең, әйбәт яшәдең, әмма минем өчен түгел. Ниндидер башка бер сәбәпләр өчен, кемнәндер файда алыр өчен, үзең яхшы булып күренер өчен, я булмаса сине мактасыннар өчен, аның бит барыбер сәбәбе бар ниндидер. Ә менә Аллаһ ризалыгы өчен булса бу, әдәп әхлагың, үзеңне дөрес тотыш, бу чиракта Аллаһ Тәгаләдән син савабын алып, бу дөньяда да әйбәт яшисең, матур яшисең, макталуда буласың, һәм теге дөньяда да җәннәтле буласың. Шуңа күрә иман, әхлак, гыйбадәт бергә булганда бу иң камил төзелеш. Моны күз алдына китерергә була йорт кебек. Йортның нигезе нык булса, стеналары, диварлары җылы булса, җылы кертмәсә, тышкы яктан, ички яктан җылы чыгармаса, түбәсе яңгыр кертмәсә, менә бу очракта камил йорт булып санала. Иман, гыйбадәт, әхлак. Шушы йорт мисалында без аны күрә алабыз. Әгәр дә бер генә әйбере булмаса, бу әйбернең нигезе булмаса, йорт тормый. Әгәр дә диварлары нык булмаса, җылы булмый, түбәсе булмаса, яңгыр керә. Менә шушы камиллеккә омтылырга кирәк, тырышырга һәрбер мөселман кешесе дә, әгәр дә ул үзен мөселман дип санаса. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.